чираттагы безнең киңәшмә. Һәм бүген дә без антитеррористик комитетының аның эшчәнлеге белән дә бергә үткәреп җибәрербез дибез, планлаштырабыз. Безнең инде шатлыклы рәсем әйтергә бар. Башта шуннан башлап китик әле. Татарча көрәшне үстерүдәге уңышлар өчен 2020 ел нәтиҗәләре буенча Татарстан Республикасы районнары, шәһәрләре арасында үткәрелгән республика ярышларында дүртенче урынны алган Актаныш районы диплом белән бүләкләнә. Федерация җитәкчесе Марат Батурович Әхмәтов аны безгә дә тапшырды. Минзәләдә бит эфир, әйеме? Шуңа күрә монда инде зур хезмәт моның артында ята. Әйтергә кирәк, республикада 45 команда. Ә Казаннан берничәне куярга ярый, әйеме? 45 кенә дә түгел, 50дән артык команда бүген татарча көрәш буенча. Ну, шушындый дәрәҗәгә ирешү ул зур дәрәҗә, соңгы елларда без моңа ирешкәнебез юк иде. Шуңа күрә рөхсәт итегез. Бу ике нидән тора инде? Баш тренер безнең Илфир Әнвәров һәм федерация җитәкчесе Миңнеханов Рафис. Шуңа күрә икесенә дә рөхсәт итегез, безнең рәхмәт хатларын тапшырып китә. Бусы сиңа давай. Тот. Илфир, бусы сиңа. Так, тагын рәхмәт хаты бусы Рафис сиңа. Бусы Илфир сиңа. Кил әйдә. Киләчәктә дә әйдәгез, үзебезнең яшь буынны шул рухта тәрбиялик. Ярдәм итик аларга. Пучыда бик матур мәктәп безнең, шулай бит, Рәсәй чемпионнары тәрбияли безнең Пучы җирлеге. Кичә, по-моему, Суксу малае безнең ни алып кайтты Мамадышта. Икенчеме, өченче урыннан Сирәев, Сирәевның егете. Шуңа күрә мондый егетләр, мондый командалар күбрәк булсын, һәрбер җирлектә әйтергә кирәк, һәм безнең егетләребез алдагы таба да сөендереп торсыннар, әйтергә кирәк. Шул ук Гилаевлар, Арслановлар башлаган көрәш инде ул безнең. 68-69 елларда без Муса Җәлилне җиңгән булсак, без инде икенче урында калган идек. Үзебездә үткәргәндә 2019 елда. Ну, алга таба да әле безнең яшьләр үсеп килә. Шулай булгач, көрәш буенча әле безнең алга таба уңышларыбыз тагы да зуррак булыр дип без чын күңелдән ышанып та калабыз.